Сәйдәштән сәлам. Идел журналының Милли-Кыт проектында татарлыкны шәһәр кыссаларында эзлибез һәм милли элементларны гадәти тормышта ничек кулланып булуын исбатлыйбыз. Узган чыгарылышта без милли биналарны карадык, ә бүген интерьерлар белән танышабыз. Сәяхәтебезне Казан кирмәненнән башлыйбыз. Гавами урыннар бинасы берничә ел элек реставрацияләнде. Элек халык өчен ул алай бик ачык түгел иде, ә хәзер аның функциясе үзгәрде. Хәзер аны җәмәгать урыны дип әйтергә була. Бу бина өчен махсус люстралар эшләнде. Бу мәсәлән алка, түшәмдә шулпылар эленеп тора. Көзгеләр матур татар бизәкләре формасында киселгән, түшәмдә һәм идәндә матур итеп татар бизәкләре сурәтләнгән. Дуслар, сез сизәсезме? Әмма соңгы арада милли, этник аш-су урыннары тенденциясе күбәя бара һәм алар көннән-көн ачылалар. Бүген без аула кафесына килдек. Монда алтын эшпишмаклар һәм алтын сөлгеләр бар. Кергәч, безне Казан сөлгесе каршы ала. Ул алтын җепләрдән чигелгән, шуклары да бар. Утырырга йомшак булсын өчен мендәрләр дә әзерләнгән. Алар милли, табигый тукымалардан ясалган. Әгәр бала арып китсә, ул менә шундый кичкенә сәкедә дә утырып тора ала. Гавами урыннар бинасы дәвамы буларак, монда да, аулакта да менә шундый шулпылар эленеп тора. Ә монда Илсияр Габитованың кул эшләре, ул безнең татар тәрәзәләрен чигә. Ашау урыннары интерьерына күзәтүне дәвам итәбез. Хәзер без Умай ресторанына килеп җиттек. Татар милли элементларын диккать белән карыйк. Ресторан Умай дип атала, ул бәхет символы. Татарлар аны күбрәк кыш итеп сурәтлиләр. Һәм бар шундый бер легенда, әгәр дә кеше кышның канаты астына эләксә икән, бәхетле була. Һәм кунакларны керүгә менә шундый матур стойка каршы ала. Һәм ул менә шундый таштан ясалган һәм Умай кышының канатының кауриларын хәтерләтә. Игътибар итсәгез, ресторан тынык зәңгәр төскә буялган. Әйе, татарлар яшел төсне генә кимәгәннәр, төрле төсләр кигән. Хәтта мин менә көрән һәм зәңгәр су төстәге кофтада. Кунакларны менә шундый матур, йомшак урындыкка утырталар. Урындыкның арты шулай ук милли татар бизәге белән бизәлгән. Өстәл шундый матур япма белән капланган. Хәтта менә ул шундый тамбур чигү белән бизәлгән. Бу кул эше, машина белән тикмәгәннәр. Татарлар ризыкны мичтә пешергәннәр. Һәм шулай ук ресторанның иң түрендә мич басып тора. Әйдәгез тагын бер әйберне күрсәтәм. Карагыз, менә монда шундый ташлар. Бу ташлар һәм менә бу юл ул зәркән браслет формасында ясалган. Һәм шулай кунакларны сыйлыйлар менә шундый тәмле десерт белән. Ул беләзек, ә беләзекне ташы кәнфит белән ясалган. Дуслар, хәзер мин сезгә бер кызыклы, үзенчәлекле әйбер күрсәтәм. Әйдәгез. Карагыз әле, менә бу зур диварда эленеп тора яка чылбыры. Әйе, яка чылбыры. Гадәттәгечә аны киемдә кияләр, ә менә Луиза Хамзина, дизайнер, кем менә бу яка чылбырын ясаган, аны диварга элеп куярга уйлап тапкан. Ул аны агачтан ясый. Гипс белән менә мондый матур бизәкләр белән бизи. Һәм аннары матур, тонык төстәге
буяулар белән буйый. Кызганыч, милли интерьерлар белән эшләүче дизайнерлар алар күп түгел. Луиза Хамзина ул новатор диярлек, чөнки без үзебездә киемдә кияргә күнеккән әйберләрне ул, мәсәлән, интерьерда куллана, диварда элеп куя. Бу ресторан өчен Луиза Хамзина яка чылбырын ясады, әмма ул шулай ук чулпылар ясый һәм тәңкәләр. Һәм бер тәңкә менә монда качып тора. Хәзер мин сезгә аны күрсәтәм. У менә шундый матур ут белән бизәлгән һәм шулай ук татар милли бизәкләре дә бар. Ә хәзер мин сезгә идәдә кулланып була торган бер татар элементын күрсәтәм. Карагыз, бу бизәк, ул фактурный штукатурка белән ясалган һәм матур тонык төскә буялган. Заур безгә шундый кызыклы фактлар әйтте, һәм без сезгә дә аны әйтмичә булдыра алмыйбыз. Заур, добрый день. Добрый день. Расскажите, пожалуйста, про эту интересную стену. Оказывается, у нее такая смысловая нагрузка, которую даже с первого раза и не поймешь. Да, вы абсолютно правы, в этой колонне есть своя задумка. Это отсылка к татарскому традиционному наряду, он называется кафтан. Грубо говоря, это платье, но оно, как принято, без рукавов, надевалось поверх белой блузки, либо рубашки, и в центре как раз-таки скреплялось брошью, либо неким украшением. И можно обратить внимание на нижнюю часть колонны, снизу, словно кафтан, он расходится. Раскрывается, да? Очень интересно, с первого взгляда и не поймешь. Также вот я люблю подчеркивать такой момент. Наше заведение как некая шкатулка, в которой собраны такие элементы, которые тесно связаны именно с красотой татарской девушки, как мы упоминали ранее. Ну и также я люблю упоминать то, что довольно-таки много ремесленников, которые проживают в нашем регионе, они приложили руку к этому заведению, чтобы оно было таким красивым и радовало наших гостей. И начну, пожалуй, по порядку. Раз я упомянул красоту татарской девушки, хотел бы обратить ваше внимание на то, как мы выделили окна и на лампы точечного света. Это отсылка как раз-таки к височным, налобным украшениям. В тюркской культуре у девушек это прям во все времена было рядом с ними. И раз уж я начал говорить о ремесленниках, позвольте продолжить. Прошу обратить ваше внимание на орнамент, который у нас находится на стенах. Молодой мастер, он специально для нас вручную сделал этот орнамент, и по сути он уникален. Единственное, молодой мастер, он взял некоторые элементы из татарского национального орнамента, но сделал орнамент все же на свой лад, и поэтому в нашем заведении, по сути, уникальный орнамент, и его нигде больше не встретить, верно. И еще хотел бы обратить ваше внимание, у нас у всех столов у ножек. Ножки латунные. Но в этой части зала представлены латунные столы. Они полностью из латуни. Латунь крошится, это свойство латуни, то есть такое, которое подчеркивает. И хотелось бы сказать то, что в татарской культуре латунь, она тоже имеет важный элемент в плане того, то, что в давние времена латунь использовали и делали из нее бытовые приборы, условно, чашки, кувшины, сервизы, и таким элементом мы решили этот момент подчеркнуть. И раз уж мы тут рядом находимся, хотел бы обратить внимание, все так же продолжу немного про ремесленников. У нас на диванах и на наших счетницах представлен казанский шов. Вы что-нибудь знаете о казанском шове? Да, это тройной шов, такой очень надежный, уникальный. Верно. Его, можно сказать, зарегистрировали в Татарстане Верно. как наше культурное достояние. Верно. И еще у него есть такая маленькая особенность, наверное, их даже две. Первая особенность — это то, что он применяется строго по коже. Да. Получается, отдельные части кожи, они сшиваются воедино, да, и на месте стыка как раз-таки появляется выпуклый шов. Ну и так принято то, что в нашей республике этим видом шва занимаются мужчины, потому что это довольно трудоемкий и кропотливый процесс работы. Ну, представьте себе, постоянно сидеть, вышивать. И, ну, так принято то, что в нашей республике таким видом шва занимаются мужчины. Это очень прочный шов. Да. И у нас этим швом наши сапожки знамениты. Бу безнең соңгы локация – Милли китапханә. Сез аны таныйсыздыр, монда кахва килеп эчкәнсездер, яисә китап укыгансыздыр. Ә минем артымда Казанда иң танылган инсталляция. Ул татарларның 5 алфавитыннан җыелган хәрефләр: гарәп, латин, кириллик, руни һәм уйгур. Сезнең укучы билетыгыз бармы? Китапханәдән уку бүлмәсенә кергәнегез бармы?
Монда сөйләшергә ярамый, монда тынлык. Китапханәдә китаплар гына түгел, хәтта инсталляция бар. Ул ике өлештән тора. Берсе язма, рәссамнар аны ясаганнар, ә икенче өлеше алмашынып тора торган проекция. Анда безнең әдәбиятның 3 гиганты: Тукай, Шекспир һәм Пушкин. Пушкин урамында Пушкин ясалган. Ә монда татар спектакльләрен карап була. Ничек сезгә? Ошадымы? Мавыктыра алдымы? Фатирларыгызга, өйләрегезгә андый милли элементларны куер идегезме? Дуслар, милли кытны карап, үзегезне һәм тирәгезне өйрәнергә, аңа миллилек өстәргә һәм тагын да баетырга онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр.